Зей хатын-кызлары игелекле гамәлгә алынды. Алар мобилизацияләнгән ир-егетләргә күңел җылыларын кушып тәмле пироглар әзерләделәр. Зей политехник колледжының укыту устасы Айгөл Әхмәтҗановага студентлары да бик теләп ярдәм итте. Зейдә мобилизацияләнгән егетләргә без бүген пироглар пешерәбез. Без бүген алма пирогы пешерәбез һәм баллы, татлы булочкалар пешерәбез. Шушы көннәрдә теләге булган һәр хатын-кыз әнием пироглары дип исемләнгән акциягә кушылып үз өйләрендә камыр ризыклары пешереп сугышчыларга әзерләделәр. Игелекле эшне Татарстан хатын-кызлар союзы башлап җибәргән. Бу эштә яшьләр генә түгел, өлкән буын да читтә калмаган. Беренчеләрдән булып Республика хатын-кызлар союзының Зей бүлекчәсе ханымнары алынган. Цель этой акции – поддержать их нашими пирогами. И поэтому акция называется «Мамины пироги». Вот, и мы хотим, чтобы в этот день наши все мужчины попили чай вкусными, сладкими и домашними пирогами. Пироглар урнаштырылган һәр тартмага тагын Зей укучылары язган хатларны да салып җибәрәчәкләр. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.